إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه برشا غلمنا يقطن برقلب بزنا أوزنا شيكسز نغمت لرندا صيخر مت لرندا يا شتوشي بردان بر رب بس بردان بر حق إله بس بولغان الله سبحانه وحق تغلغا برشا مقتو وأولوغلو لربس شكر ورحمت لربس بولسن جيرلرغا دا كوكلرغا دا الله تغلغا رحمتي بولب كيلغان Bizning uchun aziz atiyanilarimizdan da, bola anoqlarimizdan ham o'z-o'zimizdan da suyuklirak, yaqinroq bo'lgan Allohning elchisi, suyukli payg'ambarimizga ko'ngil turlarimizdan chiqqan duolarimiz Alloh taolaning salomi ham salovati bo'lsin. Aziz qardoshlarim, har qaysingizni taqvoliqqa chaqiram. Alloh taolaning amrlarini o'tagiz. Аның тыйғаннарыннан ирак тұрғыз. Аллах тағала Құрани кәрімді айта, «Я айюхаллазина аману таккуллаха хаққа туқатихи, вала тамутунна илля ва антум муслимун». Әй, иман кетірген бәнделер, Аллах тағалаға тиешлі дәрежеде тақуа болығыз. Тиешлі дәрежеде Аллахның әмірлерін өтегіз. Аның тыйғаннарыннан тыйылығыз. Хам біргіз де хақиқи мұсылман болмаған халде, Allah huzuruna qayta kurmagiz. Allah huzuruna qaytası kunigizga azirlanib, shushi Allah bilan ishrashasi kunigizda islomingiz tizik bo'lsin, diningiz tizik bo'lsin deb Alloh taolo bizga amr berdi. Aziz qardoshlarim, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zining oxir sulushina qadar o'zining ummatin haq yo'lga, jannat yo'luna, g'adillik yo'luna chaqirdi. Har bir xayrli ishni bizga oshiqdan oshiq anglatdi va har bir xayrsiz ishdan bizni kesatdi. Ham shusha ulug' g'ilmlarni, ulug' merosni sahabalar buvini suyukli payg'ambarimizdan qabul etdilar. Ham o'zlarindan so'ng kelasi buvinlarga topshirdilar. Ham bugungi kunga qadarda ko'p muallimlarimiz, ko'p ustozlarimiz Alloh taolaning dinin Аллаһы Тәғаләнең илчесе қалдырған шушы хақ юлны, сүннәт юлын сақлау үшін мәңләгән түгел, миллионлаған, миллиардлаған китаплар язылды. Хизмәтләр қылынды, күпме эшләр қылынды шушы хақ юлыбыз сақлансын өчен. Һәм әлхамдулилла, бүген без гырурланып бүтән дөнья каршында әйтә алабыз. Бер генә бер пәйгамбер, һәм ул пәйгамбәребез Мөхәммәд Біз аның турында, башқа бір пайғамбар турында да білмегенні білеміз. Чүнкі қой бір дин әхілләрі, өзлерін біз шол пайғамбарның давамшылары деп айтсалар да, кімнердір біз Мусаға иәрәбіз десәлер да, кімнердір біз Ғайсаға иәрәбіз десәлер да, біргінә бір дин де өзінің юлбашшысы турында, өз пайғамбары турында біздің дініміз сүйікті пайғамбарымыздан қалдырған мирасыны бірсі де сақтай алмады. Шыннан да біз сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның есімін, жесімін, аның ол нешік қарайды, ол нешік елмаяйды, ол нешік ұтырайды, ашулы болғанда аның езі нендей болды, риза болғанда аның езі нендей болды, аның ғайласы, хатынлары, балалары, аның әдебі, аның тәрбиесі, аның ол нешік ашы, ол нешік намаз оқи, ол нешік ұйықларға ята, ол нешік кіші біле көріше. Ол нешік кіші біле қошлаша, кімні керек болса нешік ұланы ашулана, керек болса нешік рахмет айта. Хатта сүйікті пайғамбарымыз нешік қажет өтей, бұлар бүтінісі деген біздің, мына шушы сүннеті бізде сақланды, хам бізге, сүйікті пайғамбарымызға ұқшар үшін, хам аның кібік яшарға мүмкінлік болсын үшін, Аллахның рахметі білен бізге ерішті. Хам мына бұ бейік мирасыны, Әлхамдулилла, біздің бүгін де зор ғалимдарымыз сақтайлар, Аллаһ тағалалардан разы болып, келешекте де шушы бейік мирасыны келесі буындарға еріштіруге Раббым насип етсін. Ең мұхимы, ол мирас бірінші ширатта китапларда түгіл, аның үмметінің
тормошында булырга тиеш. Кешеләр сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мирас итеп калдырган гылымнарны кешеләр китаплардан түгел, ә аның өмметенең яшәү рәвешеннән белергә тиешләр. Без ничек итеп кеше белән күрешәбез? Менә кешеләр, менә аларның пәйгамбәрләре шулай булган бит дип алар сыкланып торырга тиешләр. Без кешегә ничек йылмаябыз? Без кеше белән ничек мөгамәлә кылабыз? Мәчеттә генә түгел, идә, гаилә әхелләребез белән, базарда, кибеттә, урамда менә шушы мирасны кешеләргә ирештерүчеләр без булып торабыз. Әлбәттә, хак дин калды, хак гылымнар калды, галимнәребез бар, ләкин шайтан һәр даим үз эшен эшләп тора. Һәм ул әүвәлге гасырлардан кешеләрнең күңелләренә вәсвәсә кертеп, мусламан өмметендә төрле фитнәләр, төрле низаклар чыгарды һәм чыгарып тора. Карагыз, хәтта сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әле исән, әле ул кешеләр каршында остаз булып тора, инде шайтан вәсвәсәсе белән сөйкле пәйгамбәребезгә шушы өммәт ишеннән каршы чыгучылар булды. Дул-Хувайсира. Хаварижларның иң беренче адымын ясаучы. Сөйкле пәйгамбәребез ғанимәт малын бүлгәндә ул үзенең аңлавы, үзенең аң фикере белән сөйкле пәйгамбәребезнең бүлүе белән килешмәде. Һәм пәйгамбәребезгә килеп: "Иъдил я Мухаммад" диде. "Әй Мухаммад, гадил бул" диде. Кемгә килде ул? Омәргә генә түгел, Османга генә түгел, Әбу Бәкергә генә түгел. Аллаһы Тәгалә бүтән галәмнәрдән сайлап алган иң гадил, иң тақва Аллаһының бәндәсенә килеп нәрсә диде? "Әй Мухаммад, гадил бул" диде. "Нишлисең син" диде. Икенче бер риваятта "Иттақилла я Мухаммад" диде. Икенче бер риваятта килә, ул нәрсә дип әйтте ди? "Аллаһыдан курык, әй Мухаммад" диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул кешенең бу сүзен ишеткәч нәрсә диде? "Әгәр дә мин гадил булмасам, кем гадил булырсың" диде. Әгәр дә мин тақва булмасам, Аллаһыдан куркучы булмасам, кем тақва булыр диде. Бу сүзне ишеткән сахабалар сикереп тордылар, кулларында кылыч, нишләргә дә әзер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям калдыргызаны диде. Әле аның оныклары киләчәк диде. Аның нәселе киләчәк әле диде. Аларның укыган намазларын күреп, "Сез карале минем намаз түгел икән" дип әйтерсез диде. Алар шундый иттереп намаз укырлар ди, күрсәтерләр ди. Аларның уразаларын тот күреп, "Сез ди үзегезнең уразаларыгызны кимсетерсез" ди. Ләкин алар ди Аллаһының диненнән ук ничек итеп кошка тиеп икенче ягына тишеп чыкса, менә шуның кебек ышып чыгарлар диде. Аллаһының диненнән диде. Менә шуңа күрә газиз кардәшләрем, сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Фитнәсез булмаячак" диде. Сынаусыз булмаячак диде һәм Аллаһ Тәгалә сынауларны бирде. Чөнки җәмәгать тормыш имин булганда, проблема булмаганда кемнең кем икәнен белеп булмый. Бәле шашап бергә, чәй ишеп кемнең кем икәнен белеп булмый. Кемдер күбрәк ашаганын күрәсең инде. Ләкин проблема килгәч, фитнә чыккач, низат килеп чыккач, менә шунда җәмәгать берәм-берәм яңгырдан соң гөмбәләр чыккан кебек паганкалар чыга башлый. Әйе, һәм без шунда гына күрәбез, синең белән бергә намаз укып йөргән кардәшең кем булып чыкты, синең белән бергә ничә ел дус булып йөргән кардәшең синең башыңа бәлә төшкәч кая югалды? Әйе, кая югалды ул? Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә хәтта ямизал хабиса мин ат-тайиб Коръан Кәримдә килә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Хабис булган, кабахат булган нәрсәне яхшы булган нәрсәдән тартып чыгарыр өчен Аллаһ Тәгалә бу өмметне һәр вакыт сәлкетеп торачак диде. Шуңа күрә Аллаһ сәлкетте. Карагыз. Госман ибн Гаффан вакытында әле Хулафа ур-Рашидин, иң хәерле хәлифләр, дүрт хәлиф әле һаман алар идарада, шулар астында халык яши, баш күтәрделәр. Ислам исеменнән баш күтәрделәр. Һәм шушы баш күтәрүче бунтарлар, фитнәчеләр Госманның өенә кирип, аны үтереп чыктылар. Коръан укып утырган бабай 80 нишә яшендә Госманның кемгә нинди зыяны тигән? Иң тақва, иң хәерле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер кызын бирде.
ол өлгәннән соң икенче кызын бирде. Ансы өлгәч, өченче кызым булса сиңа бирерим диде. Ничек Госманны ярата иде. Госманнан иң ныгы ул ялайды. Һәм шушы Госманның үенә кирип, шуны халак итеп чыктылар. Гали радийаллаһу анху вакытында. Галине кафирлеккә чыгардылар. Син кафир диделәр. Күпме сугыш, күпме кан түге булды. Аннан соң Мухтазилалар килде. Әйе, без динне дөреслибез. Без гакидыны дөреслибез дип алар Мухтазилалар килеп, күпме явызлык, күпме фитне чыгардылар. Һәм җәмәгать заманалар үзгәргән саен алар һәр вакыт килә. Һәм ни кызганыч, һәр берсе үзен мин хаклыкта дип ва һәр берсе мин гаделлек өчен көрәшәм дигән байрак күтәрә. Бөтенесенең байрагында гаделлек дип язылган. Әй, хәтта Сурияда сакаллы намаз укучы мусульманнарның башларын чабучыларында флакларында ла иляха илляллах. Шулай бит? Әй, һәм кеше шул флакны күргәч хәзер курка, ниндидер терроризм, экстремизм, ә бит ул флакта нәрсә язылган? Безнең иң изге сүзебез ла иляха илляллах сүзе язылган. Ләкин ул дөрес байракта язылмаган. Дөрес юлда түгел. Мен шуңа күрә, газиз кардәшләрем, һәрберсенең лозунглары, гыйбарәләре, әләмнәре шул кадәр матур. Шуңа күрә, теге кеше дә бит нәрсә дип килде? Миңа акча җитмәде, димәде. Әй Мөхәммәт, миңа акчаны күбрәк бир, димәде. Гадел бул, Аллаһыдан курык дип килде. Ул гаделлек эзләде. Ләкин ул гаделлекне үзе белгәнчә, үзе аңлаганча күрде. Ә башкаларны зулымлыкка чыгарды. Мен шуңа күрә, җәмәгать, бүгенге көндә дә җир өстендә хак юлдан, хак галимнәребез алып барган юлдан тайпылып, менә шушы исламыбызны башка сүрәттә күрсәтергә теләгән, безнең исламыбызны урларга теләгән хәрәкәтләр бар. Алар бик күп, ләкин шуларның мен бер нишәсен безнең белән безнең Рәсәйдә дә күренә торган йогынтысы һәм бүген күп кенә илләрдә үз эшләрен алып барган бер нишәсен искә төшереп китәсем килә. Шуларның берсе 1928 елда Миср җирләрендә төзелә, ул Ихванул Муслимин дип атала. Ул братья мусульмане дип килә, ул безнең инде суд тарафыннан экстремистик дип атала. Әйе. Аны Хасанул Банна дигән шушы шейх, шушы Миср дәүләтендә булган гаделсезлекләргә каршы кузгатып җибәрә һәм әкрен генә ул зур бер яшерен сияси дини бер партияга әйләнә. Һәм аның тарафдарлары бу хәрәкәтне бик күп илләргә җиткән. Һәм бүгенге көндә дә бик күп илләрдә бар. Әйе. Һәм аларның фикеренчә, әгәр дә ислам җәмгыяте, ислам өммәте аларның шейхларының нәсихәтләренә күз салмаса, колак салмаса, ул калдырган гылымга таянмаса, бер кашанда ислам җәмгыяте камиллеккә ирешмәячәк. Ислам өммәте бер кашанда хакыйкатьтә бара алмаячак. Мәсәлән, шушы юлны алып барган бер идеолог Саид Хауа үзенең фақат дәгъватчыларга генә дигән китабында 124-нче битендә яза, һич шиксез ди, остазыбыз Хасанул Баннаның нәсихәт һәм күрсәтмәләреннән башка ди, камил җәмгыя мусульман җәмгыятын бу җирдә бер кашанда төзеп булмаячак ди. Бөтен кеше барырга тиеш шуларның шәйхына, шуларның шәйхына бәйгат биреп, шул хәрәкәткә керсә генә, әйе, ул җәмгыят төзеләчәк дип килә. Һәм шул ук китапның 199-нче битендә нәрсә ди? Бөтен ислам өммәте ди, безнең шәйх Хасанул Баннаның аңа бәйгат бирергә тиеш дип әйтә. Әйе. Нигә без аңа бәйгат бирергә тиеш? Безнең өчен ул кем? Әйе, бәлки хәтта җәмәгать күп кенә сияси хәрәкәтләр башта бер фикер белән, бер максат белән төзелә. Аннарысын аның тарафдарлары күп вакытта үзләреннән кертеп, ул бөтенләй үзенең кыйбласын, юнәлешен үзгәртә. Шуңа күрә башта хәтта кайбер гыйлем әхирләре шуларга ияреп, соңыннан бу бөтенләй сияси партиягә әйләнгәч, аннан китүчеләр һәм шуның турында язучылар күп булды. Күп булды. Шуңа күрә җәмәгать нишек Аллаһ Тәгалә Рум сүрәсенең 32-нче аятында әйтте: "Куллу хизбин бима ладайхим фарихун" ди. Һәр бер хизб, ягъни фирка, ул үзендә булганга куанып яши ди. Менә мин генә дөрес, мин генә җәннәт юлында, калган бөтенегез алдашкан. Менә минем юлга бассагыз, минем поездга утырсагыз, сез дә дөрес, юк икән, юк ди. Менә Аллаһ Тәгалә һәр бер хизб, фирка үзендә булганы белән куанып, шатланып яши ди. Шуңа күрә җәмәгать
Ғумумен, әгер де ниндейдір китап оқып, ниндейдір бір ұстазының сөзінде біз баяғат сөзін ешітсек, біз сақланырға тиеш. Чүнки баяғат мәселесі ол исламда бик жетті мәселе. Әйе, пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп, сахабалар баяғат берділәр. Әйе, хулафа-ур-рашидинге келіп баяғат берділәр. Ләкин бүгін жер үстінде кімге барып баяғат беруге бола? Һәм кем? Менә минем устазым бар, сез шуңа барып баяғат беруге тиеш дип әйтә ала. Һәм шуннан да андыйлар бик күп. Демәк, безнең баяғатлар күп. Демәк, безнең әмирләр күп җир өстендә. Афганистанда берәү торып миңа баяғат бирегез ди. Берничә ел элек Абу Бакр аль-Багдади Сурияга килеп, менә мин сезнең әмирегез булам әле, кем аны билгеләгән, кем аны сайлаган, кайсы галим аны әмир дип таныган, сез бүтәнегез миңа баяғат бирегә тиеш. Шуңа күрә җәмәгать баяғат сүзен ишеткәч, ул бездә саклану уятырга тиеш хисләре. Чөнки ул бик җитди нәрсә. Ул бик җитди нәрсә. Һәм кызганыч менә шушы Ихванул Муслимин җәмәгатендә дә ул шушы дини юнәлеш булып кирип китеп, сиясәт юнәлеш алгач, әйе, ул хәтта диннән китеп, менә шушы сиясәтне беренче урынга куеп, гараб илләрендә күп кенә хөкүмәт дөрес түгел, бу патшалар, президентлар дөрес түгел дип, аларга каршы күпме хәрәкәтләр оештырып, булган шушы хөкүмәтләрне җимерергә тырышып, янәсе без иң гадел, иң пак ислам дәүләте төзибез дип аңлатырга тырыштылар һәм бүген дә андый нәрсәләр күп, һәм менә шушы мировой политикага кирип, дөнья күләм сиясәткә кирип, күп кенә дини канунларга җиңел карадылар, күп кенә бәрелешләргә, фитнәләргә, хәтта кан түгүләргә сәбәп булдылар, күп кенә галимнәрне, зур галимнәрне булар бер файдасыз буш сүзләр, хөкүмәт куллары дип зур галимнәребезне кимсетеп, рәнҗетеп, аларның агулы итләрен ашадылар. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва хак тагала безне сакласын. Исеме матур булса да, әйе, без ниндидер сиясәт яшерин бигрәк тә исламда юк андый нәрсә. Ниндидер яшерин, син безнең партиягә керәсеңме? Әйе, давай безнең партияда булалы, син безнең секретный партия. Исламда андый нәрсә юк. Безнең бер нәрсә дә яшерәсез. Безнең хакыйкатыбыз билгеле, алхамдулилла. Юлыбыз билгеле. Шулай ук безнең җирлегебездә бик күп проблема ясаган хәрәкәт. Әле без аны 90-нчы елларда ишетә иде, кайбер Азия илләреннән килгән кардәшләрнең авызларында ишетелә иде ул. Ул Хизб-ут-Тахрир җәмәгате. Тахрирчылар җәмәгате. Моның да исеме бик матур. Партия освобождения. Әйе, без сезне коллыктан азат итәбез. Без сезне залим патшалардан азат итәбез дигән байрак белән. Әлбәттә, аның чыгышы бераз гына соңрак булды. Ул Тақиюддин ан-Набханига кайта, шейхларына 1953 елларда. Ләкин җәмәгат аларның байраклары матур булып күренсә дә, алар да үз юлларында хакыйкый гылымга, зур галимнәребезгә таянмадылар. Таянмадылар. Һәм Өмәттә бик күп гауга, бик күп фитнә чыгарырга тырыштылар. Һәм аларның да хаталары күп, аларның гакыйдада бик күп хаталары бар. Гакыйда мәсьәләсендә, хадисләрне кабул итүдә бик күп, алар күп нәрсәләрне инкар итәләр. Бик күп нәрсәләрне инкар итәләр. Шулай ук аларның иң зур хаталарының берсе нәрсәдә җәмәгат, алар әйтәләр, мусульманның үз дәүләте булмыйча дине була алмый. Гыйбадәте була алмый. Кешенең дине, гыйбадәте дөрес булсын өчен дәүләте булырга тиеш. Пока дәүләт төземибез, әле безнең дин тотуыбыз зур мәсьәлә түгел. Шуңа күрә шушы иғтиқат белән бик күп дини мәсьәләләргә җиңел карыйлар. Бик күп харамнарга кирделәр. Кирделәр, әйе, моны галимнәр үз китапларында яздылар, аларга каршы. Шуңа күрә дәүләт төзелмәде, димәк дин юк. Менә дәүләт төзибез дә хәзер. Аннары соң рәхәтләнеп яши башлыйбыз диделәр. Менә шушы зур хатаны кылдылар. Зур хатаны кылдылар. Ә бит җәмәгать Аллах субханаху ва хак тагала безне бит пайгамбарлар җибәрде дәүләт төзегез дип түгел. Нәрсә дип җибәрде? Ла илаха илляллах дип җибәрде. Бер Аллаһка гыйбадәт кылыгыз дип җибәрде. Әле бер ничә ел элек Түбән Камада эшләгәндә шушы тахрирчылар җәмәгате мәчетләргә кирип, монда минбәрләргә менеп кычкыра башлагач, кычкырырга теләгәч, алхамдулилла инде җигитләребез мендермәде, төрле мәчетләрдә тора башлагач, әйе, үзем барып, безнең инде иминлек структураларыннан сорадым. Билегез әле шуларның, сездә бар бит аның программалары алган, әйе, тапкан, шуларны карадым. Бөтенесен дә карамаганмындыр, ләкин беләсен, бер китапта, бер хезмәттә күрмәдем Аллаһның берлеге турында. Анда юк таухид, анда юк Аллаһ турында, анда хәрәкәт, анда кемнедер алып атырга, тегендә барырга, моны җиңәргә, тегене, теге кинодагы кебек, пасть парву, моргалы выкалю. Әйе, ә кая таухид, ә кая ла иляха илляллах.
Қоя бір Аллахқа ғибадат қылу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам келді де мүшриктерге ла илаха иллаллах деді. Сіздің мына бұл путларыңыз бұлар батыл деді. Лекин сіз бит Аллахқа шанасыз. Қайтыңыз бір Аллахқа деді. Бір Аллахқа қайтыңыз деді. Хатта сүйікті пайғамбарымызға бірінші қол сілтеп қараған ғараб мүшриктері көрділер, алар бит аңғырату келеділәр. Абу Суфиянлар алар аңғыра болмадылар. Анасын алхамдулиллах исламға келділер. Ең хайырлы кісілер болдылар Абу Суфиянлар. Аллах рази болсын алардан. Біз аларын яратабыз, чүнкі алар тәубе етіп исламға келді. Ләкин алар көрділер, бұл Мұхаммедке бит кішілер ере. Құллар, хайыршілер ере, ғаділлік іздеп ерелер. Шұннан соң пайғамбарымыз Мұхаммед білен келушу тізерге болдылар. Келділер, ең құрметті сөзі өте тұрған кішілер. Хәм Утба ибн Рабиға келіп, нәрсе деді, әй Мұхаммед деді, сеңа нәрсе керек деді. Әйда, договоримся деді. Керек ме сеңа біздің ең шебер қызларымыз? Біз сеңа береміз аларын деді. Сенікі боларлар деді. Керек ме сеңа ақша? Қазір біз скинемсе, бүтін ақшаларымызды сен біздің арамыздан ең байы болашақсың деді. Пәмір салсаң ол керек ме? Керек ме сеңа патшалық? Біздің әміріміз боласың келе ме? Қазір біз жиылабыз да Мәккә мүшриктері. Халид әбіз, сен біздің ең үстіндегі, сенің сөзден басқа бір нәрсе де ішілмейшақ құрайшылар деді. Боламыз деді. Ләкин нәрсеге диніңнігіне қалдыр деді. Ла илаха иллаллахыңны ташла деді. Бүтінісін береміз деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе деді? А, мен шуны берегіз дедім. Міне бүтінді келсең, қарасаң, аңа дәулет тақдим еттілер. Біздің үстінде бол дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтыр еді, мен дәулетін аламын да, аннан ла илаха иллаллахын үйретемін дейді. Йоқ. Мен сіздің ол нәрсеңіз керек ме? Хатта нәрсе дейді, Абу Талибқа бір қолыма қияшыны кетіріп қойсалар, екінші қолыма айны кетірсәлер де, мен бұл жолымнан кетпеймін дейді. Шуңа күрә Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ол жолын алмады. Ол жолын алмады, чөнки һәрбер пәйгамбәр килде ла илаха иллаллах кәлимәсен сөзү өчен. Үз астына кешеләрне җыеп, мин тигене бәрәм һәм мин моны бәрәм. Менә без хәзер шәһәрдә җыябыз да мәчетебезгә бүтүнесен, аннан шәһәрне тотабыз, Алла берсә. Аның өчен булмады. Юк, исламның максатында булмады. Шуңа күрә карагыз, пәйгамбәрләр. Күпме пәйгамбәрнең дәүләте булмады? Гайса алейхиссаламның дәүләте булдымы? Ибраһим алейхиссалам, Намрут тан күпме иза шекті, күпме хәсрәт көрді. Демек аның дине болмаған болып шыға мұны. Әгер де Ибрахим дәулетін түзі алмаған екен, әгер де Муса неше йыллар Фирғауын қол астында яшаған екен, изіліп, сытылып, Ғайса алейхиссалам, Ибрахим, аларының бірсінің де дине болмады мұны. Е, көбісінің дәулеті болмады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға Аллаһ дәулет берді. Әмма көп пайғамбарға дәулет бермеді. Алар дәулетсіз өлділер. Демек аларының иманлары камил болмады мұны. Шуңа күрә жәмәғәт, дәулет исламда үз мақсат түгел. Әгәр дә булган дәулетең сиңа бер Аллаһка ғибадат кылырга мөмкинлек бирә икән, бу Аллаһның рәхмәте. Һәм шуны әйтергә кирәк жәмәғәт. Җир өстендә без ислам дәүләте дип игълан итүче хөкүмәтләр бар бүген. Ләкин анда әһле сүннәгә, пәйгамбәрбезнең сөннәте белән баручыларга анда күпкә авыр бүген, мәсәлән, бездә светский государствода яшәүче Россия мусульманнарына карай күпкә авыррак. Хәтта күп кенә Азия илләрендә үзләрен без мусульман җирлеге дигән республикалары дип йөргән, хәтта күп кенә элекеге СССРдан аерылып чыккан республикаларда күбесендә безнең кебек тынычлап мәчеткә килү, бер Аллаһка гыйбадәт кылу, биш намаз торгызу, хәләл кафега барып, гаиләң белән шунда ял итеп утыру, әйе, бақшаңда балаңны хәләл ризык бирелгән бақшаға бару. Ул мөмкинлекләр күбесендә юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте безнең максатыбыз бер Аллаһка гыйбадәт кылу һәм шуның өчен мөмкинлекләр булдыру. Шуңа күрә ул нәрсә, әйе, без дәүләтебез булмыйча динебез булмый дигән нәрсә, ул безнең исламның үз максатына булып тормый. Кермәй. Шулай ук җәмәгат кызганыш менә шушы капканга эләгеп, хәтта үзебезнең Татарстан Өзебезнең татар малайлары, егетләре Татарстаннан, Башкортстаннан күпме кешеләр шуңа ярдылар. Күпме нәсихәтләрне ишетергә теләмәделәр. Әйе, аларга хәтта әйттек, әйтегез сез, кайсы дөнья күләм танылган зур галим мин Хизбут-Тахрир дип әйтте. Кайсы? Мин шуларның юлын сайлыйм дип әйтте. Юк ул галимнәр. Аларның үзләренең генә шушы адашкан галимнәре булды. Һәм шушы капканга эләгеп, хискә бирелеп, менә Алла берсә дәүләт төзибез дип шушы ахмаклык белән кем 15 елға, кем 20, кем көбірек елға әлекті. Әйе, әйе, жәмәғәт, әлекті, һәм көбісінің қатыннары, балалары бүгін шушы хәлдә қалды. Хәтта кайберләренең, үземнең нидә практикада күпмеләренең қатыннары сынауға түзмейше яулықларын салдылар. Балалары намаздан киттеләр.
Әй, ол мұнда мен дәулет түзім деп, біздің бүтін вопросын хәл етіп берейік. Әй, дегірмелға отыртып қойдылар, қатыны яулығын салды, намаздан кетті. Әбет Аллах тағала дәулет түзігіз демеді, қу әнфусәкім әхликім нәрі дейді. Ғайләлі өзігізіні, қам ғайләлерігізіні жәхәннем отынан сақлағыз дейді. Нашан көрі жәмәғат, Алла сақласын, мұнда ойланырға фикірлерге бик көп тұр. Шолай жәмәғат, соңғы йылларда біздің интернет, ғилім алу, географиясы артқаш, біздің енді қайбір яшьләребіз қайтып, өзлеріне яңа бір есім білән келділер. Біз сәләфилер дейділер. Сәләф сөзі, ол бізге қадар сүйікті пайғамбарымыздың жолын давам етуші сахабалар. Табиғиндар, ол хайырлы сөз, ол изгі сөз. Әйе. Һәм қайбір біздің яшьләребіз түрлі жерде ғилім алып, міне біз ғана сәләф жолынан барабыз. Ә сіз қалғандар, аның бүтін проблемасы нәрседе? Яра өзігіне шуның біле тотып яшасай, ол айтты, сіз қалғандар бірігіз де сәләфлер жолында түгел. Сіз адашқандар, сіз бидғатшылар, сіз фәләнилер, сіз түгәнилер деп, бүтін кішіні жәннәт жолынан шығарып аттылар да, біз ғана шушы жолдан барабыз деп, хақиқатны өзлеріне тақтылар. Мың йыл барған, мың йылдан артық барған мәсхаб мәктәпләре. Абу Ханифа мәсхабы булсын ма? Имам Ахмад, имам Шафиғи, имам Малик мәсхабләре булсын ма? Кімдә кім шушылы мәктәпкә яра икән? Мәсәлән, мин Ханафи, мин Хамбали дип әйтә икән, сез фанатиклар, сез суқырларча тақлид кылучылар дип, аларны шулай ук хаклыктан тайпылдырдылар. Һәм хаклыктан чыгардылар. Һәм әгәр дә үзләре таныган, дөрес дип таныган бер шейхның қарашы бір мәсәләде дүрт мәсхәп қарашына қаршы келсә де, нәрсә дидләр? Менә бу бусы сүннәт, мунсы сүннәт түгел дидләр. Ә имам Ахмад, ә имам Шафиғи бір қардаш шалтырата, хазрат, бүгін шундый яңалық ишеттем әле ди. Нинди яңалық ишеттең әйтәм? Абу Ханифа миңа сәләф булган дип әйттләр ди. Әйе, ничек соң инде ул сәләф булган дип Абу Ханифа ди? Әйе. Мәйтәм, Абу Ханифа сәләф булмаса, син дә мин дә мусульман түгел инде. Кем соң сәләф булсын, әгәр дә Абу Ханифа сәләф булмаса, бу бит җәмәгать, бу охмаклык, бу тупизм, гафу итегез мине. Әйе. Кишә кемдер? Гафу итегез, күтүнче урга йөрәнгән. Бүген ул Абу Ханифадан сүннәткә якынрак булып чыкты. Бу бит золымлык, җәмәгать, бу бит адашу. Әйе. Абу Ханифа ул сүннәтне тургызган галим. Ләкин ул сүннәтне шушылай күрде. Шушы дәлилләргә нигезләнде. Имам Шафигый да җәмәгать курыкмагыз, борчылмагыз. Ул да сүннәт галиме булды. Ләкин ул сүннәтне дәлилне шушындык татып, менә шушы ул сүннәт диде. Имам Малик та шулай диде. Имам Хамбали, имам Ахмад та әйтте. Алар һәрберсе сүннәт галимнәре булды. Шуңа күрә кай вакыт бер кеше сорау бергәч, аңа әйтәсең дә, менә Ханафиләр дә шушылай, имам Шафигый шулай әйтә дигәч, хәзрәт, ты мне не говори, как по-ханафиски, ты мне по сунне говори диләр. Әйе. Кой соң ул сүннәт? Әгәр дә имам Абу Ханифа сүннәттә булмаса, ул бит сүннәтне шулай күрде, һәм менә бу сүннәт дип әйтте. Имам Шафигый сүннәтне шулай күрде, шулай. Күптән түгел бер кызык мисал укыдым бер галимнең багазында. Бер әби килә бер имамга һәм сорау бирә. Имам ди, менә шундый мәсьәлә бар, җавап бир әле миңа ди. Имам әйтә, сиңа ди Абу Ханифа буенча җавап бирергә, әллә сүннәт буенча мы ди. Әйе. Шуннан соң әби әйтә, миңа ди бу мәсьәләне Бу сүннәтне Абу Ханифа аңлаганча җавап бирсәң, син аңлаганча җавап бирүгә кара яхшырак булыр диде. Әйе. Аңлыйсызмы әбинең фәһеме? Әйе, Абу Ханифа аңлаганча җавап бир миңа бу сүннәтне диде. Үзең аңлаганча түгел. Чөнки мин сиңа сүннәт буенча җавап бирәм дигән сүз менә шушы фәлән имамның аңлавы дигән сүз ул. Шуңа күрә җәмәгать сүннәтне имам Албани шулай аңлады. Имам анда башка галим шулай аңлады. Һәм син аны алып бу сүннәт дип байрак күтәрергә ашыкма. Әйе, чөнки Абу Ханифа булай аңлады, имам Ахмад шулай аңлады. Аллаһ субханаһу ва тагала үзе безгә хаклыкны бирсен. Шуңа күрә соңгы вакытта җәмәгать өммәттә шу кадәр кушаматлар күбәйде, шу кадәр күбәйде. Булар сәләфиләр, булар ихваннар, булар вахабиләр, булар суфилар, булар матурудиләр, булар ашгарилар, булар албанилар, булар таймиилар һәм башкалар, һәм башкалар. Җәмәгать кай вакыт бу исемнәрдән арып беләсеңме, минем гади мөселман буласым килә. Просто мусульман буласың килә. Кай вакыт миңа киләләр дә, шейх диләр. Мәйтәм, мин яшем белән дә, гыйлемем белән дә шейх түгел, мин колхозник. Минем бабам колхоз күтәргән. Алхамдулла, беренче булган, икенче булмаган ул районда бер кашанда. Әйе, менә мин шуның оныгы мәйтәм. Мин колхозник булып яшәп, колхозник булып үлергә ясым мәйтәм. Пәйгамбәрбез әйткән бит, җитер шундый фитнәле заманалар дигән, сорык көтеп җыруың яхшырак булыр дигән.
Шуан көрі мені де қорқам бұл сөздер үшін, мені де сарып күтірге жібермесіндер деп. Лекен жамағат қой уақыт шулай ойлап қоясын. Мүсілман боласы келе бізіне, мишәпті. Әбет, Аллах тағала ислам, мүсілман деп айта. وَمَنْ أَخْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَغَى إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Мен мүсілманнардан деп айтушы хам кішілеріне ізгілікке үндеуші кішінің де сөзінен матур сөз бар ма деп Аллах тағала айта. Шуан көрі біз мүсілманнар жамағат, мүсілман болып қалырға Аллах субханаху ва тағала бізге насип етсін. Шулай ук ең көп яратылып сөйленген сөз һәм тамға ол вахабилар. Әйе, бұл енді көптеннен бара, неше езде ол бізден де барашақ, бізден сіңде барашақ жама. Мұның торында енді біздің татар ғалимлері де, мәржәнилер де жазып қалдырған, мұның торында бізге Жарулла Муса Бегиевлар да, Риза Фахриддиндар да, түрлі қараштар қалдырғандар, түрлі нәрселер. Әлбетте жамағат вахабия кім ол дегеш, кімдір аны бик әз кішілергіне Мұхаммад ибн Абдул-Ваххаб хаманың қалдырған шушы юлына бәйлі. Әкімдерініңдір, мәселен, ғұмыр бойы ері ішкен-ішкен де, нешеп тұр бір күні ұрақсын ташылап, деспесін тұтып, сақал өстіріп, мәшітке басқанда бітті баш, вахаби болған бұл дей. Әйе, міне, шоған көрі жамағат аны көп кіші, аның қайын келгенін, қайын еткенін шықмай. Ләкен жамағат әйтірге керек шоны да, Мұхаммад ибн Абдул-Ваххаб өзінің тәғлиметін көтерген заманда, имам Сағуд, қазіргі Сағуд Ғарабстанның дәулетін түзіген шушы Сағуд, шушы шейхнің авторитеті көтеруіне қолланып, өзінің идарасы дәулеті астына көп қабилелеріні кіртуде қолланды. Хәм әлбетте дәулет түзігенде, әлбетте зұлымлықлар болды. Әлбетте ниндейдір қан құйылар да болды, ниндейдір шиттен ашулар да болды, біз аны таңырға дейір. Ол тарих. Хәм бүгінгі күнде де Мұхаммад ибн Абдул-Ваххабның шолық Чешняда соғыш барғанда қолына китапларын тұтып, міне біз шол юлдан барушылар деп, шиктен ашушылар болды. Ләкин біз шуны айтырға тиешбіз. Кіші нинди генә китап тұтмасын, әйе, нинди генә исем астына кірмесін, әгер де ол кішілікке қаршы бара екен. Әгер де ол мен генә хақ юлдан, әсіз бүтінігіз батыл деп айта екен, ол біздің үшін хайырлы кіші болмай. Нинди генә исем астына кірмесін. Чөнки көп уақытта кіші қайтып, өзінің қайда яшағанын, нинди халетте яшағанын, кімдер білән болғанын аңламайшы, білмейші. Әйе, кімдер мәселен ғарапта, мына фәлән ғалим, ғараб ғалимы фәтуа берді деп, Ресейге алып қайта. Ә, біз Ресей, біз бит өз тұрмышымыз біле яшейбіз. Хатта шулық ғараб ғалимдеріне бізде барабыз аларға. Қажы уақытында, ғымыра уақытында. Алардан бізде сұрайбыз, ләкен біз аларға оңлатабыз. Біздің Ресейде нендей жамғият, біз нендей проблемалар біле яшейбіз. Хамалар көп уақытта башқа фәтуа берәлер бізге. Шуан көрі ғарапта ғарап халқы үшін берілген, яки қайдыр Сирия үшін берілген, яки қайдыр башқа ел үшін берілген фәтуа, ол Ресейге де бара, айда бисмилла, балтаналда отын шап деген сөз түгел жамағат. Шуан көрі көп уақытта низақ, фітнелер біздің қайда, нинди жамғиятта яшағаны бізді аңламағанға көрі келіп шыға. Шуан көрі кімнендір қайандыр фәтуа ешітіп, аны алып қайтып таратыр алдынан 7 тапқыр түгел, 70 тапқыр өлшерге керек. Анар сыңына кесірге. Шуан көрі Раббым Аллах бізге, Раббым шушы біз бүгін іске алынған шушы юлларға кірмеші. Раббым Аллах бізге хақиқи динімізді, нешек ата бабаларыбыз дауам еткендер шушыны дауам етіп, Раббым бізді хайырлы юлда болырға насип етсе еді. Адашулардан, саташулардан, ялғышулардан сақласа еді. Хәм Раббым шушы бірдемлігімізді сақлап, Аллах рази болған тұрмыш рәуішінде болырға насип етсе еді. Баракаллаху лана ва лакум фил Куран аль-азим ва нафа'ана биль аяти ваз-зикри аль-хаким иннаху хуваль-гафурур рахим. Астағфируллах.